Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба койбір темалар турында. Шолда толпан энцефалитына каршы прививка ясау кампаниясы дәвам итә. Вакцинацияны кайда һәм ничек алып була? Шәһәрдә актив ял һәм күңел ачу сезоны ачылды. Күңел ачу зоналары ни дәрәҗәдә әзер? Кулга кул тотынышып, ярты гасырдан артык Шолда бөек җиңүнең 77 еллыгына багышланган туй юбилейларының тантаналы парады узды. Яршолда толпан энцефалитына каршы прививка ясау кампаниясы дәвам итә. Республикада куркыныч бөҗәкләрнең активлык сезоны башланды инде. Шәһәрдә өлкәннәр һәм балалар арасында толпан тешләү буенча мөрәҗәгатьләр инде теркәлгән. Вакцинация элеккегечә иң ышанычлы ысул булып кала. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. До этого от клещевого энцефалита прививались? Да. Переносили нормально? Альберт Валиуллин җәйге сезонга әзерләнә. Ул балык тоту белән мауга һәм җылылык башлану белән табигать кочагына ешрак чыга башлый. Үзен толпан энцефалитыннан саклау өчен җылылы прививка ясатырга килгән. Саф һавада йөрергә яратам, үземне сакларга булдым. Вакцинация 3 этапта уза. Беренче прививкадан соң 1 ай үткәч икенчесен, тагын 1 елдан соң өченчесен ясатырга кирәк. Вакцинацияләүнең киләсе курсын тагын 3 елдан соң узарга мөмкин. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Препаратны 18 яшьтән өлкәнрәкләр ясата ала. Толпан тешләү җитди нәтиҗәләр белән яный. Шуның өчен дә үз-үзеңне саклау бик мөһим. Клещи у нас ведь распространяют еще клещевой боррелиоз, 2 основные инфекции. Но если мы от клещевого боррелиоза можем назначить профилактическое лечение в поликлинике, есть препараты, да, которые предназначены для профилактики боррелиоза, то клещевой энцефалит можно предупредить только вакцинацией, больше ничем. Это серьезное, тяжелое заболевание, это может быть менингит, менингоэнцефалит, может привести к летальному исходу. Толпан тешләгән очракта аны бик сак кына алып инфекцияга тикшерү өчен лабораториягә тапшырырга, зыян күрүчегә кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шәһәрдә актив ял һәм күңел ачу сезоны ачылды. Яр буе мәдәният һәм ял парклары, скверлары җанлана башлады. Киләсе бәйрәмнәрдә чаллылар анда күпләп килер дип көтелә. Безнең төшерү төркеме берничә күңел ачу ноктасы аша узарга һәм ял итү күңел ачу зоналарының ни дәрәҗәдә әзер булуын белергә булды. Аттракционнарны эшләтеп җибәрер алдыннан җиңү паркында барлык кирәкле тикшерүләр уздырыла. Карусельләрне 1 майда килүчеләр өчен ачтылар, әмма әлегә кадәр парк хезмәткәрләре аларны көн сайын карап тора. Энергетики, инженера лично с администраторами проходят каждый аттракцион, смотрят на состояние цепей, ремней безопасности, течь, масла и так далее. То есть подключают, как сейчас вы, наверное, видели, испытывают. И далее все, в 10 встают операторы и запускаем, ждем гостей. Буяу һәм ремонт чыгымнарын каплау сәбәпле кайбер аттракционнар 20%-ка кыйммәтләнде. Быел паркны яңартырга, кайбер карусельләрне алыштырырга планлаштыралар. Гыста ял һәм мәдәният паркында да яңа күңел ачу чаралары барлыкка киләчәк. Шаулар бу урыннарга бик теләп йөриләр. Вот лебеди мы катались, потом паровозик у нас есть. Там еще вот какие-то. Ну, на детских каруселях как бы хорошо, нормально. Потом новую карусель поставили, на взрослая тоже. Әмма җәйге күңел ачу ул аттракционнар гына түгел, актив уеннар, спорт һәм һава сулап ял итү йөрүләр. Яр чалда өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә күңел ачу чаралары күп. Велосипед прокатыннан башлап батутларга кадәр. Тик кайбер аттракционнар әлегә ябылган, мөгаен аларны бераз соңрак җылыткач ачарлар. Лилия Гатина, Лилия Хабибянова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Яршолда фонтаннар эшләтеп җибәрелә. Алар энергетик мәдәният йорты янында, универсам тукталышы янында, Габдулла Тукай яр буенда һәм энтузиастлар бульварында эшли. Шәһәрнең иң матур фонтаннарының берсе энтузиастлар бульварында. Күп кенә чаллылар аның ачылуын зарыгып көттеләр. Не, ну красивое место совершенно. Самое красивое, даже на мэрии нет такого. Очень красиво. А летом какая красота здесь. Ну, когда бывает лето и жарко, малышки иногда бултыхаются, а так вообще-то это запрещено. Мы же помним, как погиб мальчик.
Моның белән бер үк вакытта тагын 4 фонтан эшли башлады. Энергетиклар мәдәният йорты янында, универсам тукталышы янында, Яшьленинчылар бульварында һәм Азатлык мәйданында. Время работы варьируется. Так, у ДК «Энергетик», остановке «Универсам» и бульваре энтузиастов фонтаны работают с 8 утра до 9 вечера. И с 10 утра до 10 вечера на бульваре юных ленинцев и площади Азатлык. Фонтаннар шәһәр халкын җәй ахырына кадәр сөендерәчәк. Лилия Гатина, Арина Шамина, Айдар Мусин, Яңалыклар. Кулга-кул тотынышып, ярты гасырдан артык Ярчалда бөек җиңүнең 77 еллыгына багышланган туй юбилейларының тантаналы парады узды. Чарада башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов катнашты. Хаматовлар гаиләсе Рубин туйларын билгеләп үтүче парларның берсе, калганнар 50 һәм 60 ел бергә гомер итүләрен билгеләп үтте. Аларның һәр кайсысының мәхәббәт толы үзләренең бай кызыклы тарихы. Тормышта бер-береңә юл куя белү иң зур таяныч. Ишану һәм сабырлык. Кирәк вакытта сабыр итәргә. Юл куя белү иң беренче девиз менә безнең үзебезнең дә девизыбыз, тормыш девизыбыз шулай. Юбилейларны шәһәр җитәкчелеге котлады, иҗат коллективлары концерт программасы әзерләделәр. Предстоящий праздник хочу вас поздравить с праздником весны и труда, и, конечно же, с великим Днем Победы. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, чтобы в ваших семьях всегда все были рядом с вами, чтобы каждый день вы все вместе радовались новому дню, ну и, конечно, всегда царила любовь. С праздником! Юбилейлар истәлеккә Тантаналар сарайының мактау китабында үз имзаларын калдырды. Шулай ук чалларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйм. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20. Центр глазной хирургии Елабуга. Новейшее хирургическое оборудование. Операции выполняет врач высшей категории, кандидат медицинских наук, офтальмохирург с 25-летним опытом работы в ведущих клиниках Казани Алексей Расческов. Адрес Елабуга, улица Автомобилистов, 4.